Луиза Рахимет, яңатна бізді башлап жіберік. Ішке ергенде yol керек деп зарланабыз, үйде отырғанда ішіні сағынабыз. Әнғам Әтнабаевның бұл кішіге хаман нейдір жетмей шығырынан башлап жіберу бек орынлы болыр. Саулармысыз? Ассаламу алейкум, хөрмәтләребез. Узган атна безнең эшебезне яратуыбызны, теләгән җиреңә бару мөмкинлеге үзе бер бәхет икәнен, иң мөһиме тормышта иң кадерле әйбер сәламәтлек булуын күрсәтте. Кунакларыбыз безнең белән бүген элемтәгә Skype аша чыгачак. Алар арасында кемнәр барсың? Әлбәттә, ветеринар клиниклар ничек эшләгән белү өчен ветеринария табибы Илгиз Камалов белән элемтәгә керү кирәк булыр. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Эльмира Хаматованың соңгы яңалыкларын белербез. Өй режимы Гөлдания Хайруллинга ничек тәэсир иткәнен үзеннән сорарбыз. Рафина Ганиуллина белән Разил Камаловның көннәре ничек үткәнен дә белербез. Дарья сәхифәсендә хезмәттәшебез Ләйсән Хуснуллина дөнья тирәли кызыклы видеолар җыйды. Тәэсиргә 100 ел сәхифәсендә һәрвакыттагыча Лилия Гыйзатуллина булыр. Карантин вакытында бергәләп балалар белән җыштыру ул беренчедән баланы тәртипкә өйрәтә. Икенчедән бик әйбәт итеп тынычландыра икән. Шулай ук кыш буе җыелган бөтен тузаннан котылу мөмкинлеге дә. 26 апрель 2000 ел чәршәмбе кич белән сәгать 6 мин Аяз Гөләҗевләр йортына беренче мәртәбә киләм һәм аның белән Аяз Гөләҗев белән танышу мизгиле җитә. Кулымда Егиз Бурдыга китабы. Дөньяда коронавируска бәйле этикет популярлаша. Һәм аңа моданы дөнья лидерлары үзләре кертә дисәң ялгыш булмас. Социаль челтәрләр, телевизор, радио һәммәсе дә бүген өйдә утыруны төрләндерү буенча үз киңәшләрен бирә. Үз изоляцияның 8-нче көненә бөтен тәрәзәләр юылган, шкафларда тәртип урнаштырылган, почмаклар ашалган. Хәзер нишләргә? 28-нче көне нәрсә күрсәтер икән, киләчәк кенә әйтә алам. Күп балалы гаиләләрдә качыш уены бик популяр булып китте. Качыш уеннан кала балаларның күңелен тагы ничек күреп була? Бу хакта киләсе видеоязмада. Теперь ты должен сидеть на карантине, но у тебя есть два варианта. Вариант А – сидеть в карантине с женой и детьми. Вариант Б. Вариант Б. Әлеге видео күпләрнең кәефен күтәрде. Хәтта кай берәүләр коронавирустан вакцинаны да нәкъ менә карантинда балалар белән утыручы әти-әниләр уйлап табачак дигән шаярылы сүзләр дә әйтте. Идә балалар белән утыру шул кадәр куркыныч микән соң ул? Никадәр эшлисе эшләрне бергәләп эшләү мөмкинлеге бит бу. Коронавирус барлык кешеләрнең гадәти режимын үзгәртә. Күпләр идә утырып кына эшли башлады. Балалар белән идә утыруны сынау түгел, күктән төшкән бәхет дип кабул итсәк әйбәтрәк. Карантин өстәл уеннары өчен менә дигән вакыт. Пазл, шахмат һәм башка уеннар балагызның фикерләү сәләтен арттырырга, хәтерен яхшыртырга мөмкинлек бирә. Ял итеп спорт белән шөгыльләнеп алыгыз. Күнегүләр сезгә дә, балагызга да стресстан, күп мәгълүматтан котылырга ярдәм итәчәк. Шулай ук сәламәтлек өчен дә бик яхшы. Бу каникулларның озынайтуы әти-әниләргә бик файдалы булды, чөнки балалар белән көне буе мәшкиләбез, балаларны тәртипкә өйрәтәбез, савыт-сабалар, өйләр җыештырырга, әти-әниләргә булышырга. Шул ук арада балалар белән уйнап та алабыз, балалар белән серләшеп тә алабыз. Китаплар укыйбыз, уеннар уйныйбыз. Шулай итеп мәшкиләбез. Ике малай әнисе Венера балалары белән көннәр буе бергә булуның плюслары күп ди. Аудио китаплар укыйбыз, музыка белән шөгыльләнәбез ди. Егетләр әниләренә булышып иләр җыештыра. Карантин вакытында бергәләп балалар белән җыештыру ул беренчедән баланы тәртипкә өйрәтә. Икенчедән бик әйбәт итеп тынычландыра икән. Шулай ук кыш буе җыелган бөтен тузаннан котылу мөмкинлеге дә. Бергәләп ашарга пешерергә мөмкин. Запаска җыеп куелган карабудайны тартып чыгару өчен менә дигән вакыт. Әлеге ярмадан гына да күп ризыклар әзерләп була бит. Балалар ашарга пешергән вакытта үз фантазияларын эшкә җигәләр икән. Бергәләшеп хәзер ашарга да пешерәбез. Малай кешегә мең һөнәрдә әз була. Шуңа күрә ал балаларны да әзрәк кенә ашарга пешерергә өйрәтәм. Менә кич белән ашарга пешерәбез инде бергәләшеп. Күптән карарга хыялланган фильмнарны карагыз. Төп шарт ул кызыклы булудан тыш файдалы да булсын. Документаль фильм булса бигрәк тә яхшы. Балалар белән төрле уеннар ярдәмендә географияны, биология дәресләрен дә үзләштерергә була. Камил белән Тимур исә бүген илләр буенча сәяхәт итә.
Минем малайлар Тимур белән Камил бик каты пазл җыярга жараталар. Көне-төне шул пазларны җыярга да риза. Әлбәттә, без аларга булышабыз инде. Алар белән бергәләшеп җыйнабыз. Дәресләрдә эшләргә онытмыйбыз. Дәресләр өчен безнең определенный бер вакытыбыз бар. Шул вакытта бер-беребезгә Кумауша алмыйбыз. Улы малайым Тимур дәресләр хәзерли. Энесе инде янында китаплар укырга маташып ята инде дигәндә. Күргәнегезчә, эшләр байтак, көннең үткәне сизелми дә китә. Шуңа күрә Б вариантын сайларга ашыкмагыз. Бер-берегезнең кадерен белегез. Өйдә утыруның иң авыры хатын-кызлар җилкәсенә төшә. Әйе, шулайдыр инде. Чөнки хәзер без аш-су устасы да, җыештыручы да, укытучы да, аниматор да. Димәк, ирләргә һөнәр калмады дип әйтәсең килә. 8нче көнгә фантазия инде сайга башлый. Шуңа без ярдәмгә киләбез. Төшке яки кичке ашка нәрсә әзерләргә белмәсәгез, бездән бик яхшы рецепт. Җимеш белән ат ите. Миңа калса күпләр әле бу ризыкны пешереп карамагандыр. Җимеше һәм ите генә кирәк. Мы будем готовить конину с сухофруктами. Бүген без җимеш белән ат ите пешерәчәкбез. Аның өчен ат ите, күрәгә, кара җимеш, кызыл борыч, суган, кишер, бал, сарымсак, тоз һәм борыч кирәк булачак. Для обжарки мяса нам надо сливочное масло. Иң беренче җитеп ат итен әзерлибез. Йомшак булсын өчен аны табада ак май белән көнбагыш мае кушып кыздырабыз. Аннан соң шулпа салып 2 сәгать ярымга мичкә пешерергә куябыз. Пока обжаривается у нас мясо, мы можем нарезать овощи. Һәм яшелчәләрне әзерли башлыйбыз. Начнем с болгарского перца. Кызган табага яшелчәләрне салабыз. 5-7 минутка мичкә куябыз. Ул арада кинза, петрушка, укроп һәм сарымсакны ваклап турыйбыз. Яшелчәләр әзер булуга тоз белән бурыч сибәбез. Күрәгә, кара җимеш, яшел тәмләткечләрне салабыз, 1 кашык бал өстәп булгатабыз. Әзер итне ваграк кисәкләргә бүләбез. Яшелчәләр миксына кушып, ит әзерләнгән шулпаны да өстәп, тагын 5 минутка мичкә куябыз. И также это блюдо подается в сковородке. И последняя фишка – это микс зелень, который мы с вами сделали. Ат ите әзер, тәмле булсын. Дөнья әдәбияты күгендә йолдыз булып балкырдай үзебезнең язучыларыбыз аз түгел. Әмма әдип классика булырда нинди генә шәп әсәр иҗат итмәсен, аның хакында башка халыклар белмәсә, әсәрләре чит телләргә тәрҗемә ителмәсә, ул ныклап танылып китмәскә дә мөмкин. Шуңа да соңгы елларда татар әдипләренең әсәрләрен башка телләргә тәрҗемә итүгә аеруча зур игътибар бирелә. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, тәрҗемәче, филолог, язучы Фатих бәй Кутлу ярдәме белән татар язучыларының иҗатын төрек телендә укып була. Бүген Казанны үз иткән Фатих Кутлу турында видеозма карарбыз. Төркиянең түренә үттек дигән хатирәләре белән таныша ул башта Аяз Гыйләҗевнең. Аннары Ягыз бер дога китабына юлыга. Ала укып чыга. Хәтта газетага ачык хат та яза Фатих Аяз Гыйләҗевкә. Ә бер көнне күрешүгә дә ирешә. Бүгенге Казаным сәхифәсендә Фатих Кутлу шул юлны кабат үтә. 26 aprel 2000 yıl Çerşembe kiş bilen saat 6 min Ayaz Gılecevler yurtuna birinci mertebe kilem hem onun bilen Ayaz Gılecev bilen tanışu mizgilicite kulumda Yegiz Burduğa kitabı. Nice yıl ütken mine 19 yıl ütken mine şul hisler bilen min şu baskışlardan tağın minem
йортта Фатих хәзер үз кеше. Төрек дөньясына Аяз Гыйләҗев иҗатын ачкан Фатих Кутлуны монда ачык йөз белән Нақия Багыйләҗева каршы ала. Мин булай гына сөз җилеме булсын өчен, сүзне сүзгә ялгар өчен генә булай гына сорап бирдем. Кайсы әсәрегезнең төрек теленә тәрҗемә ителгән телләр идегез дигән сорап бирдегәч, ул шундук миңа 3 аршын җирне дип әйтте. Менә шул 3 аршын җир. Менә мин икенче көнне тагын килдем монда. İskender abi hem Mansur abi белән таныштырды. Hem шунда мин килгәнче 4 томлыгын әзерләп куйган. Фатих бей, сезгә бирсәм кабул итмәссезме китапларымны диде. Мин әйтәм, күктән ни яуганда җир кабул итмәгән Аяз абый дидем. Hem шунда ул язган, мин килгәнче гаҗәеп түрк баласы Фатих бейгә шиксез яратып, зур өметләр баглап бүләк итәм шу китапларны. 5 ел китап киштәсендә үз вакыты җиткәнен көтә 3 аршын җир. Шул елларда әзерләнеп, тәҗрибә туплап, җаваплылык белән эшкә тотына Фатих. Шул 3 аршын җир 2 ел барды. Тәрҗемәсе Төркиядә 2008 елда басылып чыкты. Туры килде аның 80 яшь юбилейына дим, 80 еллыгына туры килде. Hem бик зур резонанс тудырды. 3 аршын җир bir neçə mərtəbə basılıb çıxdı. Şundan min Cuma gün kiş bilən onun əsərlərin üzümə dərislik etib kabul etdim. Tatar dilimni, söyləm dilimni, yazma dilimni bu kitaplar aşağı kamilleştirmeye tırıştım. Hem şuna göre de Ayaz Gıylәҗев benim ustazım dedim, min Tatar dili edebiyatı ustazım. Cuma gün kiş bilən buldu. Onları ol 4 yıl vardı onun tercümesi. Şeşler ağarıp bitti. Ne kıyafeteydi o da dedi nice yıllar azaplanıp yazgan 7 yıldan artık. Türkiye'den bir edebi jurnal bana takdim yasadılar, müracaat ettiler. Eydegiz Tatar edebiyatından bir Ayaz Gıylәҗevkə mahsus san ezirlik bizge buluşalmazsız mı? Min yarar dedim. Hem enesine cebine katlı yazmalar, fotolar, bütün materyallarını ezirlep 2 ay işledim. Birinci mertebe Ayaz Gıylәҗevkə bağışlanğan nömür san, edebi san jurnal çığa. Mahsussan şul nege ciddi, vakıtı jitken, eğer de Ayaz Gıylәҗев turunda bir neydi məlumat bulmasa Türkiye'de, ol jurnal çıksa bir bilgisiz şahıs turunda, ol rezonans yangraşı bulması. Lakin bu neticeli. Bugün Ayaz Gıylәҗevni bilgen kişiler, okuyan kişiler onun turunda kızıksına başladılar. Ne vakıta? Фатихны Казанга бәйләп торучы bir сәбәп Аяз Гыйләҗев, аның әсәрләре булса, Фатих үзе шул әсәрләрне төрек дөньясына алып чыгучы bir күпер булды. Үз изоляция вакытында урамга чыгар өчен махсус рөхсәт алу тәртибе бар. Бу хакта янәдән искәртәбез. Якындагы кибеткә чыгу, шүпне ташлау, хайван белән урамда йөрү, ашыгыш ярдәм өчен махсус рөхсәт кирәкми? Башка сәбәпләр булса, урамга чыгу өчен рөхсәт алу зарур. Моның өчен махсус сайтта теркәлеп, тиешле номерга SMS җибәрергә кирәк. Аңлашылмаган сорауларга видеозмада җавап табылыр дип уйлыйбыз. Татарстанда үз-үзеңне изоляциялау шартларында урамда йөрү өчен SMS пропуск кертелде. Система 1 апрель төнендә эшли башлады. Активлашу өчен 25-90 номерына бушлай SMS җибәрергә кирәк. Анда түбәндәге текст булырга тиеш. Теркәлү адресы, фамилия, исем, әтисенең исеме, паспорт сериясе һәм номеры. Адрес, фактик яшәү урыны. Җавапка уникаль теркәү коды белән SMS хәбәр килә. Аннары 25-90 номерына идән чыгуның максатын күрсәтеп SMS хәбәр җибәрергә кирәк. Судка бару, балык булмаган баланы белем бирү оешмасына илтү, медицина яки ветеринария оешмасына бару, туганын җирләүдә катнашу, паспорт алу яки яңадан торгызу өчен рөхсәт алырга мөмкин. Моннан тыш рөхсәтне дачага, почта һәм кредит оешмасына бару өчен алырга мөмкин. Шулай ук рөхсәтне авыру туганына дару, азык-төлек һәм беренче чиратта кирәк булган әйберләр илтү яки аларга ярдәм күрсәтү өчен рәсмиләштерергә мөмкин.
Гражданин уникаль рөхсәт коды белән җавап СМС хәбәр алса, хәрәкәт рөхсәт ителә дип санала. Әгәр сәламәтлеккә куркыныч янаган очракта ашыгыч медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткәндә, шулай ук азык телеп сатып алырга кибеткә чыкканда, йорт хайванын урамда йөрткәндә, чүп түгәргә чыкканда рөхсәт алу таләп ителми. Ниндидер авырлыклар, аңлашылмаучылыклар килеп чыкса, кайнар элемтә телефон номерына шалтыратырга мөмкин. 8-800-250-90-33. СМС хәбәр җибәрү һәр вакыт бушлай. Системада бер тапкыр теркәлү җитә, икенче көндә яңадан теркәлү хәбәрен җибәрү кирәкми. Үз-үзегезне изоляцияләү вакытында Татарстан кешеләренә пропуск көненә 2 тапкыр гына биреләчәк. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры онлайн спектакльләр күрсәтүне дәвам итә. Син һәр вакыттагыча хаклы. Репертуардан чыгып калган спектакльләрендә әле сәхнәдән төшмәгән спектакльләрдә карау мөмкинлеге бөтенегез өчендә бар. Архивтагы легендар спектакльләр бушлай күрсәтелә. Алар арасында Дермештән Әлмәндәр, Ахыр заман, Кара шикмән, Үлеп яратты һәм башкалар. Әлбәттә, бу спектакльләрне караганда безнең легендар артистларыбыз искә төшә. Аларның берсе СССРның халык артисты, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының дәүләт бүләкләре иясе, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының шәрәфле әгъзасы Шәүкәт Хәсән улы Биктимиров. Эшкәрти бит әле минем. Нәрсә булды? Үзең беләсең. Менә главный булмады. Син квартира алдым. Мебель алдым. Әнин дә китереп утырттым. Ну главный белән эшне чара. Прямо бида, нинди бида. Йөрәк эшләре. Данлыклы Малы театрының режиссеры, безнең укытучыбыз профессор Михаил Николаевич Гладков, Шәүкәт авторында исключительный хороший выдающийся, прекрасный актер у вас, такой-то молодой актер есть у вас. Ул вакытта Шәүкәт абый бернинди народный артист түгел, званиесе да юк. Обыкновенный җегет бер яшь кешене уйнады и Гладковның шундагы определениесе минем җөрәккә калды. Кайткач, монда театрга кайткач, тикшереп карыйсы килә башлады. Ни өчен моны шул кадәр талантлы фәлән дип әйтте икән бу укытучым. Моны мине карак диләр. Кем карак түгел? Берәүләр закон чыгарып урлый. Мин алар чыгарган законга каршы чыгып урлыйм. Менә театрда эшли башлагач, миңа әлбәттә әйтәләр, менә шикләвекле агач ауды дип әйтәләр кешегә. Менә миңа чыннан да Шәүкәт абыйлар белән эшләвем бик зур бәхет булды. Менә иң беренче мин әле эшли башлаганда гына бер спектакль уйнадым. Ниндидер исемә дә төшерә алмыйм инде. Анда мин эшли генә башлап, бер нәрсә белмим дә, менә әлбәттә Шәүкәт абый миңа шушы вакытта булышканны, менә хәзер дә мин онытмыйм. Менә шушы Шәүкәт абыйның һәрбер сүзе миндә исемдә тора. Менә шушы Шәүкәт абыйның сүзләре аркылы мин хәзер дә өйрәнәм, хәзер дә сөйлим әле, менә хәзер дә тырышам рольләр эшләгәндә. Төнлә сугында нишләп йөрисең әлмәндә? Айны саклый. Айны? Әйе. Аны урлыйлармыни? Ул бит бик еракта. Аңа кемнең кулы җитсен? Мин җирдәге айны саклыйм үзем бикә. Иң башларына кигән тәшиләкләр асканайды. Әллә минеме? Әлмәндә? Син айманы. Әлмәндәрдә уйный, картны шундый мөлаем, карап туйгысыз. Икенче көнне уйный, безнең бар иде ябырылу спектакле, ул сугыш вакытында бик бер әшәке кешене, хыянәтче кешене. Аны Шәүкәт абыйны карасаң күрәсе килми башлый. Шушыннан соң безнең тагын бер төн спектакле бар иде. И шушында да ул әшәке кешене уйный, ләкин менә Шәүкәт абыйның талантлылыгы шуннан гаҗәпләндереп күренә. Бер-берсенә ошамаганнар, кабатламый иде ул Шәүкәт абый. Тукта, Володя. Нигә болай кәефең китте? Тормыштан парклар белән генә качып кутлап булмый. Син нинди генә зур вельможа булсаң да. Ленин әйтсә, дөрес әйткәндер инде ул. Амма ләкин энем безнең авылныкылар турында әйтмәгәндер ул. Юк, безнекеләр
sotsializmga barib zit almaz. Bizdekiler layıştan uzalmazlar. Білесің, менің үшін Шәукет abi бүгінде исән сау шекілі. Біз соңғы вақытта аның білек көршілер ешедік. Енді ол театрда эшләмей башлагач, мен хәлбеләргә керә идем. Шәукет abi ул бик шаян, бик шук кеше. Һәр вакыт көлдерер иде. Беләсезме, ул менә хатыны Рәмзия апа мәрхүм булгач, бик моңаеп калды. Ниса, хәтерлисеңме? Теге беренче кат кияү булып кергән көнне Билбау ишемне таба алмый интеккән идек. Әллә тагын хәтерләмим инде. Кухнясына керәсең, кухнядан да шкафлар әйтик. Һәрбер шкафның ишегендә Рәмзия апаның фотосы. Менә мин хәлбеләргә керәм, кухняда утырабыз анда, әйдә Хисмәт чәй эчәбез, нитәбез дип шулай сөйләшеп утыра, бер киләсең, шкаф каршына килә дә, менә бу фотоны Рәмзия апаң белән шунда төшкән идек. Әлмәндә. Без картаербыз микән? Бер кайчанда. Без үләрбез микән, Әлмәндә? Бер кайчанда. Ходай язганнан узып булмый, Әлмәндә. Нәрсә язгандыр инде, мин укый яза белмим. Шәукет аға Бектемиров һичшиксез Татарстанның брендларының берсе. Брендлар турында сүз башлауыбыз юкка түгел. Чөнки чиратта ТССР-га 100 ел сәхифәсе. Бу сәхифәдә хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллина Татарстан брендларын барлауны дәвам итәр. Бу юлы сүзебез танылган Саба урман хуҗалыгы турында. Исәнсез, бүген Сабага юлалабыз. Дөресрәге Саба урман хуҗалыгына. 1800 елда Татарстан җирләренең 57% урман алып торган, ә бүген бары тик 17% гына. Аның да күп өлеше Саба районына туры килә. Сабада урман хуҗалыгына багышланган музей экспонатларына күз салсак, бу җирлектә инде элекке заманнарда ук урманнарга игътибар зур булганны күрәбез. Музейда Петр I-нең урманнарны саклау турында указы сакланган. Урман кадерен Екатерина II дә, Павел I һәм Николай II дә белгән. Саба урман хуҗалыгы 1931 елда оеша. Музейда шул чордан бирле урманга бөтен гомерен биргән шәхесләрнең истәлекләре дә саклана. Урман хуҗалыгын 1962 елдан җитәкләгән Нургали Миннеханов леспромхозны яңа биеклеккә күтәрә. Ул урман тармагындагы оста белгеч кенә түгел, яхшы җитәкче дә була. Аның эшкә мөнәсәбәтен җитәкчелек һәм соңыннан ТССРның урман хуҗалыгы министры Александр Гуляев та билгеләп үтә. Урманчының эш транспорты мотоциклны бүген дә музейда күрергә мөмкин. Бүген Саба урман массивы республикада иң зуры, 28 мең гектардан артык. Бу әле район территориясында гына. Саба урман хуҗалыгы күзәтчелегендәге бөтен урманны үлчәсәң, 60 мең гектар мәйданнан артып китә. Шунсы игътибарга лаек урман хуҗалыгы бистәсендә Татарстан Республикасының урман селекция орлыкчылык үзәге урнашкан. Ул 2012 елда ачыла. Идел буенда башка мондый үзәк юк. Бүген Саба урман хуҗалыгы Татарстанның урман тармагы продукциясының 5тән 1 өлешен бирә. Ул җирле халыкны эш белән тәэмин итеп кенә калмый, районның матурлыгы сабаларының яшәү рәвешендә. Монда урман саф, анда ылыслы токымнар, юкә, кайын усаклар өстендә китә. Хайваннар, җәнлекләр патшалыгы да бай. Монда төлке куяңына түгел, бүре белән аюлар да яши. Хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Бу атнада безне аязучан болытлы көннәр көтә. Температура уртача 7-8 градус җылы була. Явым-төшемнәр көтелми. Көннәр ничек кенә матур һәм җылы булмасын, өйдә калырга тырышыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Әлеге мәгълүмат Яндекс һава торышы интернет порталыннан алынды. Мин синең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз. Булай булса, быел җәйне авылларда, бакчаларда үткәрәчәкбез. Башка илләргә сәяхәт турында хыялланып, хатирәләрне яңартырга гына кала. Замандаш сәхифәсе герое Айдар Бакиров нәкъ шулай эшләячәк. Хәер, аның искә алырлык хатирәләре бихисап. Бәлки вакытта инде кичкенә булганда исемдә мин космонавт булып ерак икенче галактикаларга, икенче планеталарга очам дип хыялланган идем. Шуның өчен шул
Оқыдым мен университетте, біздің Казан дәулет университетінде юридический факультет бітірдім. Видимо, шол теге білеки болған вақыттағы хаялларым тартқан нығырақтыр, и шол саяхат линиясына кіріп кеттім. Хатын енді финансово-экономический институтта оқыды. И тегес сөйлеше башладық. Мен айтам, кім боласың келе, нинде өлкәдә эшлисең келе. Ол меңа тәкъдим итте. Бұл где-то 16 ел инде элек. Әйдә турфирма ачабыз диде. Шулай ачып җибәрдек. Мине үземне дә тартып җибәрде шушы өлкәгә. Шулай эшли башладык на туризм буенча. Адвокатлар палатасында эшләгән Айдарның тормышы икенче якка борыла. Бала чагында иң ерак сәяхәте дәвәнисе янына Башкортстанга, әтисенең әнисе янына Ташкентка булган Айдар хәзер дөнья гизә. Һинд океаны утрауларын ошаткан. Мальдив утраулары, Сейшел, Маврики, Мадагаскар бик тәэсир итте ди. Азия якларын, Кариб утрауларында яратам ди. Куба яклары карыйсың, элекке менә Совет чорына кайткан кубык. Ничек исемдә без талон белән әле кичкенә идем. Итләр, майлар битнес талон белән иде. Хәзер анда тоже ачлык, магазиннарга керәсең, шәр бер продукты да юк. Чөнки кешеләр менә теге кемнеңдер ностальгия, менә әйбәт яшәдек дип, мен әйтәм, менә әйбәт яшәгәнне исегезгә төшерәсегез килсә, менә Кубага барып кайтыгыз, анда искә төшер дип. Берничә ел элек зур теге самолет очканда фотограф 10 километр биеклектән фотоаппаратын алган да төшергән. Аннан проявлять итсә, караса теге диңгез ишендә водопад. Аны кеше белмәгәндә, шундый теге иллюзия, подводный водопад Маврикиядә. Хәзер бик күп кеше бөтен дөньядан бара шуны күрергә. Без шунда барганда, безнең ни булды инде? Мечта шушы водопадны күрергә. Шуның өчен без вертолет алып, вертолет белән гаилә белән очып карадык шушы водопадны. Бер күрешеп сөйләшкәч үк кемгә кайсы илгә барса әйбәтрәк булачагын әйтеп бирә ала ул. Үзенең дә бер хыялы бар әле. Француз Полинезиясе утраулары Таити, Муре, Боро-Борога очу. Туризмда эшләүче кешеләр, мин фактически әйтәм, без дөньяның послы в мир. Чөнки без барабыз, күрәбез, өйрәнәбез, шундый ук кешеләр яши, бөтен илдә дә шундый ук кешеләр, шундый ук балалары бар, шундый ук әти-әниләр балаларын үстерәсе килә, тәртипле бала иттереп үстерәселәре килә. Аларның берсенең дә сугышасы килми. Ниндидер илнең политикасы бәлки ошап җитмәскә мөмкиндер, но бөтен кеше дә әйбәт. Кеше бер-берсен белеп, танышып, дус булып яшәргә тиеш безнең дөньяда. Шет ил дип хыяллансак та, үз илебезнең, туган җиребезнең матурлыгы турында һич онытырга ярамый. Туристлар яраткан иң популяр урыннар хәзер буш. Шикләр ябык, самолетлар очмый. Аралашу бары интернет аша. Дөньяны кызганыч хәзер шулай сүрәтләп була. Бу көннәрдә без дөнья тирәли әйләнми кала алмыйбыз. Ливан башкаласы урамнары мәчеләр белән тулган. Шимбә көнне телевидениедан коронавирусны хайваннардан йоктыру мөмкин дигән хәбәр чыккач, шәһәр халкы йорт хайваннарыннан котылу юлларын эзли башлый. Хайваннарны яклау активистлары һәм экспертлар әйтелгән мәгълүматның ялган, кешегә хайваннардан коронавирус юкмы дигәч, Мур телеканалы видеоязманы социаль челтәрләрдән ала. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы коронавирусны мәче хәмәтләрдән йоктыру мөмкинлеге исбатланмаган дип белдерде. Хайваннар әлеге авыруны күчерергә мөмкин дигән сүзләргә бүгенгә бер дәлил дә юк. Хайваннар сәламәтлеге яклау буенча Бөтендөнья оешмасы шул ук инфекцияның кешедән кешегә күчүен әйтә.
Пандемия вакытында кешеләр приютлардан хайваннарны күбрәк өйләренә ала башлаган. Ләкин шул ук вакытта йорт хайваннарыннан баш тартучылар да күбәйгән. Кешеләр я вирус юктыру, я экономик кризис аркасында койрыклы дусларыннан баш тарта дип белдерде Шаарави. Мексиканың Кардоза паркында яңа туган бенгал юлбарысы баласына планетада кытырынган коронавирус хөрмәтенә ковид дип исем кушканнар. Сишәмбе көнне ковидны кешеләргә күрсәтәләр. Цирк яки байларның хосусый йортларында җәберләнгән хайваннарга ярдәм күрсәтү программасы нәтиҗәсендә юлбарыс баласының әнисе коткарыла. Бүгенге көндә бәләкәй йырткыч сәламәт, актив һәм камерага арылдаса да бер дә куркыныч түгел. Бөтен планетаны иңләгән пандемия вакытында яңа туган юлбарыска мондый исем сайлауны зоопарк хезмәткәрләре ул күп файда китерә диләр. Без чистарынабыз, кулларны ешрак юабыз. Бер-беребезгә игътибар һәм хөрмәт артты, пычрану 20%-ка кимеде. Ковидтан кала зоопаркта тагын 8 юлбарыс, 4 ягуар, 5 пума, 2 арыслан һәм аю яши икән. Ветеринария оешмасына бару өчен дә махсус рөхсәт кирәк бүгенге көндә. Бу көннәрдә Казан ветеринария клиникалары ничек эшләгәнен белү өчен ветеринария табибы Илгиз Камалов белән элемтәгә чыктык. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Мин Камалов Илгиз Гарифулович, Вахитов районының баш ветеринария врачы, сезгә кичкенә генә мәгълүмат җиткерергә телим. Казан дәүләт ветеринария клиникалары махсус эш режимына күчтеләр. Без көндәлек эшебезне дәвам итәбез. Бер яклык урамында дәүләт ветеринария үзәге тәүлек буена эшли. Даурия, Декабристлар урамы, Побежимов, 25 октябрь, Малая Заречная һәм Звенигородская урамнарында клиникалар дүшәмбедән җомгага кадәр иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр эшли. Ял көннәре шимбә һәм якшәмбе иртәнге сәгать 9-дан көндезге сәгать 3-кә кадәр эшли. Клиникага килүчеләр һәм ветеринария табиблар арасында дистанцияны тәэмин итү буенча өстәмә чаралар кертелгән. Клиникага гаилә белән килгән очракта хайван һәм аның хуҗасыннан башка калган гаилә әгъзаларын машинада яки берәр билгеле урында көтеп торулары сорыйбыз. Клиникага керү белән һәр кеше дезинфекция чараларын куллануын һәм башка таләпләрне үтәүләрен сорыйбыз. Хәзерге вакытта без ашыгыч ярдәмгә мохтаҗ булган пациентларны гына ярдәм күрсәтәбез. Приемга 2нче тапкыр килгән пациентларны гамәлдән чыгарырга мәҗбүрбез. Безнең хезмәтнең эше турында бөтен актуаль мәгълүматларны һәм безнең клиникаларның адресларын һәр вакыт рәсми сайтыбыз kazan.rf һәм ветказан Instagram аккаунтында табарга мөмкин. Biz Казан ветеринария табиблары шушы катлаулы көннәрдә сезнең белән бергә булып калабыз. Илгиз әфәнде, хәбәр өчен бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз. COVID-19 пандемиясы тарихта беренче эпидемия гына түгел. Моңа кадәр испан гриппы, кара үлем, үләт шире, шәшәк авыруы, холера, туберкулез һәм башкалар да булган. Кешелек тарихында булган эпидемияләргә без дә күзәтү ясарга булдык. Үз изоляция кертелсә дә, таҗлы вирус бу куркыныч эпидемиялар исемлегенә кермәс дигән өметтә калабыз. Без тарихның сугышлар, революцияләр буларак язылганына күнеккән. Әмма еш кына тарихны төрле авырулар, эпидемияләр язган, үзенчә борган, үзгәрткән. Тарихта билгеле беренче зур эпидемия император Марк Аврелий Антонин исемен йөртә, чөнки ул хакимлек иткәндә килеп чыга. 2нче гасыр бу. Түгел генә нинди авыру булганын хәзердә әйтә алмыйлар. Я чәчәк, я кызамык дигән фикер бар. 5 миллионлап чамасы кеше үлә. Рим буш диярлек кала. Иктисад түбәнгә тәгәри, хаос башлана. Империяның алтын чоры шуның белән тәмамлана. 6нчы гасыр уртасында Көнчыгыш Рим империясендәге халыкны бубон чумасы, ягъни кара үлем эпидемиясе кыра. Мисырдан я Эфиопиядан бертөкле ашлык белән килгән авыру күсләрдән күчкән дип фаразлана. Константинопольдә яшәүчеләрнең 66%-ын юк итә авыру. 14нче гасырда бубон чумасы кабат кабына. Башта Көнчыгышта, Кытайның Хэбэй провинциясендә 90% халыкны юк итә мәсәлән. Сәүдәгәрләр, сугышчылар аша күчә-күчә төрле илләргә тарала. Европага да килеп җитә.
Менә Карамул эпидемиясе аркасында хәзерге заманча тарихчыларның фикере буенча Алтын Урда дәүләте дә таркала. Чөнки анда инде менә 3 сәбәп була. Менә шу 3 сәбәпнең берсе иң зур йогынты ясаган, ул как раз Карамул эпидемиясе. Чөнки Карамул эпидемиясе ул зур икътисади яктан зур зыяннар китерә Алтын Урдага. Һәм шул дәүләт көчсәйгән вакытта Алтын Урда үзе таркалып бетә берничә кисәккә. Бездә инде менә Европа белән чагыштырсак, Карамул эпидемиясенең теге йогынталары буенча Европада 50% халык кырыла, Алтын Урдада примерно 10%. Но 10% не, чөнки безнең халык ул вакытта теге шәһәрләр белән шәһәр тормышы белән турыдан-туры бәйле булмаган була. Теге әле генә моны яланнан, теге авылдан күчкән кеше булар. Шуңа күрә Карамул эпидемиясе килгән вакытта алар шәһәрләрдән чыгып китәләр, качалар, именно шәһәр эчендә генә эпидемияның актив тарала. Шуңа күрә халык ухатлык кырылмай, 10% кеше үлә. Ләкин икътисади яктан ул бик зур зыян китерә. Кара үлем Европада кырган халык саны 200 миллионга җитә диелә кайбер чыганакларда. Карамул эпидемиясеннән соң Европада бик зур үзгәрешләр килә. Анда, мәсәлән, халыкның саны кәмегән аркасында анда шул икътисадта күп үзгәрешләр бар. Шул рабочий силаның хакы, то есть хезмәт хакы арта, чөнки халык әзәя теге эшләргә кеше булмый. Шул вакытта халыкның кешеләрнең рационы да үзгәрә. Менә шунардан соң халык бик күп ит ашый башлый, чөнки элеккеге күп басуларны эшкәртә алмайлар да. Теге авылдагы яшәгән кешеләр һәм анда малларны кертәләр, малларның саны арта, кеше күбрәк ит ашый башлый. То есть рационы да үзгәртә һәм шул вакытта ул теге католик ширкәүнең, католическая церковьнең дә халыкка карата ниндидер теге басымнарын, контролен тоже бик сыйклана. Сыйклана не, чөнки халык әзәя, ширкәгә уже әзрәк йөри башлый менә шул эпидемия вакытында һәм шул вакытта уже халык теге ширкәгә сузылмай, киресенчә ширкәү халыкны үз канатасына җыерга тырыша. Һәм шул вакытта инде халыкка ниндидер иреклекләр тудыра. Менә шул ирекләр аркасында инде как раз 16-нчы гасырда, 17-нче гасырда Европада шундый теге фәнни техник инкыйлаб була, теге научно-техническая революция күтәрелеп китә. Кара үлем эпидемиясе тагын бер тапкыр 19-нчы гасырда кабына. 12 миллион кешенең гомерен өзә. Шушы эпидемия вакытында бактериолог Александр Ерсен чума таякчыгын ачыклый. Озакламый аңа каршы антибиотик үләп табалар. 16-нчы гасырда Мексикада билгесез аурудан 15 миллион кеше үлә, ә халык саны 22 миллион була ул вакытта. Какалицли дип атыйлар аны. Ацтекларның гомерен өзә ауру, әмма европалылар аны җиңел генә үткәрә. Ишәк инфекциясы булган дип саный галимнәр. Холера пандемиясының 7 тапкыр булганы билгеле. Беренчесе 1817 елда, соңгысы 1975-тә тәмамланган. Холера хәзердә ел сайын 3-5 миллион кешедә ачыкланып тора икән. Хәзер аңардан дәвалый алалар. Беренче бөтендөнья сугышы миллионлаган кешенең гомерен өзгән, әмма кешелек дөньясын тагын бер афәт көткән икән. Испанка. Аны якынча 550 миллион кеше йоктырган, ә үлгәннәр саны 50-дән 100 миллионга кадәр. 2014 елда кабынган Эбола эпидемиясын хәтерлисездер. ВИЧ-инфекция турында да онытырга ярамый. Миллионлаган кеше зарар күрә бүгенге көндә аңардан. Бу җирдә 1000 еллар буена без кешеләр генә түгел, бактерияләр, вируслар да яшәгәнен онытмавыбыз хәерле. Тарих шуны искәртә. Нинди генә эпидемия булмасын, кешелек эволюциясе үзенең яшәешен дәвам итә. Һәм моңа әлбәттә ышаныч, өмет дигән сүзләр зур этәргеч бирә дип уйлыйбыз. Монысы да үтеп китәр. Кызганыч үз изоляция режимы күрү сәбәпле студиябыз кунакларсыз калды. Әмма без алар белән һәр вакыт элемтәдә. Хәзер Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, Казан дәүләт мәдәният институты профессоры, данлыклы диктор, телевидение ветераны Эльмира Хамматованың киңәш фикерләрен ишеттербез. Самоизоляция үз-үзеңне ябып тоту, йыракта тоту, аралашмыйча туру дигән сүз. Бүгенге халәттә бу бик кирәкле чара дип саныйм. Айруча өлкән яшьтәгеләр өчен. Хәер, яшьләрнең дә бит бер-берсенә авыру йыктыру бар. Барлык әйтелгән, кисәтелгән гигиена чараларын үтәргә кирәк. Сабын белән кулны, битне, борынны, күзләрне юуны инде әйтеп тә тормыйм. Урамга маскасыз чыкмаска кирәк. Ә инде маскалар юк дип зарланучыларга шундый җавап бирәсем килә.
Марлыдан масканы үзеңә дә бик җиңел ясарга мөмкин. Маска кырыйларына юка банковская резинкадан колакка элгечләр куясың һәм степлер белән марлы масканың кырыйларын ләктереп чыгасың. 4-5 катлы марлыдан бик әйбәт маскалар килеп чыга. Ишек тоткаларына салфетка я рулон кагазлар белән генә тотынырга, һәр хәлдә сак булырга кирәк. Дуслар, танышлар, телефоннан позитив хәбәрләр җибәрсәләр, әйтик кайдадыр чит илдә авырулар азая башлаган, я булмаса галимнәр, вакциналар, яңа дарулар эзләп тапканнар кебекләрне күңел сөенә башлый. Әмма әле кризис югары ноктасына гына барганда, әлбәттә сакланырга кирәк. Һәм минем җитәкчеләрнең халыкны бүгенге көндә самоизоляциягә утыртулары өчен рәхмәт кенә әйтәсем килә. Чөнки өйдә утыруның максаты ул бит үзең авырып китүдән генә курку түгел. Кешеләр бер-берсенә авыру тараталар. Шунлыктан изоляция үзеңне дә, башкаларны да авыртудан саклау өчен кирәк. Минем уйлавымча, бүгенге заманда халык бик артык битараф, тирә-юньгә бер-беребезгә карата тупасланган иде. Мөгаен табигать, җир ана безгә туктагыз, тынычланыгыз, тәртибегез, күңелләрегезне сафландыру турында уйлагыз дип мөрәҗәгать итәдер кебек. Әйе, хәзер уйланулар, белемнәрне тирәнәйтү, укымаган китапларны уку, бер-береңнең хәл-әхвәлләрен белешү, кайгырту өчен бик кирәкле һәм уңай вакыт дип беләм. Һәм әлбәттә инде өмет ышанычны югалтмаска кирәк. Чөнки кешене өмет, күтәренке рух яшәтә. Сау, сәламәт булыйк, дуслар. Амин, шулай булыйк. Әйе, безгә чыннан да менә бу көннәрдә яхшы мәгълүматлар җитеп бетми кебек. Мессенджерлар килә, тискәре уңай хәбәрләр көтик әйдәгез. Сен Илмира апаны тыңламады кебек. Луиза, тукта, тынычлан. Хәзер рекламага китеп, без бераз гына хәл җыйык. Италия, Франция, Иран, Америка Кушма Штатлары, Испания, Германия, Швейцария, Бүйük Британия, Түркия. Хәзерге вакытта дөньяның күп кенә илләре карантинда. Бөтенебезне дә үй режимы берләштерә. Үй җыештырып, тәмле ризыклар пешерүдән кала, иҗат җимешләре туа. Челленджлар оештырыла, блогерлар арта. Дәрья сәхифәсендә дә бөтен дөньяга сибелгән татарларның хәлләрен белергә булдык. Башка илләрдә өйдә утыру кайсы яклары белән аерыла икән? Ләйсән Хыснуллин сөйләр. Ләйсән, рәхимет сүз сиңа. Рәхмәт, Алмаз, Луиза. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Әле узган айдагына алар ир-егетләр өчен көненә меңләгән заманча костюм һәм пальто теккән булсалар, бу көннәрдә алар бер сменага 30 000 дәнә маска, битлек җитештерә башлаганнар. Сүзебез Ульяновск шәһәрендәге иң зур предприятиеләрнең берсе, киемнәр тегү фабрикасы турында бара. Еллар буе кием салым теккән фабрикада эшләүчеләрнең тиз арада яңа усуллар үзләштерүен һәм яңа эш барышын бу төбәктәге хәбәрчебез Рәмис Сафин күзәтеп кайтты. Костюмы, наверное, может быть сложнее. Ульяновск шәһәренең иң зур киемнәр тегү фабрикасында эшләүче кызларның кулларына күз ярмый. Яңа төр усулларын да тиз үзләштергәннәр. Быстро объяснили и все. Сколько ширина, все. Быстренько показали один раз все. Әлге фабриканы Әсхат Маликов моннан 15 ел элек кем әйтмешли казык та кагылмаган урында үз кеше үз тырышлыгы белән зып чыккан иде. Ул чакта биредә 15-20 кеше эшләгән булса, бүген монда 200-гә якын кеше хезмәт итә. Фабрика башлыча мәктәп балалар һәм ир-егетләр өчен костюм чалбарлар тегү белән шөгыльләнә. Монда тегелгән киемнәргә сорау һәр чак зурдан. Ләкин соңгы вакытта Россиядә генә түгел, бөтен дөньядагы вазгыять үзгәрү сәбәпле фабрика кызлары да яңа эш усулларын үзләштерү белән мәшгуль. Бу кыен вакытларда костюм, брюк тегеп отырып булмый. Шуңа күрә инде коллекция белән сөйләштек тә, киңәштек тә и күчергә булдык маскалар тегергә. Кененә 20 мең маска тегәбез. Алдагы көннәрдә инде 40 меңгә. Бүгенге заказ 5 миллион. Сначала показали конструктора, как шить, сконструировали маски, потом
технологи объяснили, как правильно шить. И вот сейчас шьем. Первый день этого поменьше было, тренировались, так сказать. Сейчас уже научились, уже быстро шьем. Кызлар тырышлар кыска гына вакыт аралыгында яңа һөнәрен дә тиз итеп алганнар. 12 мең төсле өйрәдек без общины дөнья бөгөн, может күбрәк булыр Алла теләсә. Һәр смен сайын 30 меңгә якын маска, ягъни битлек тегүче фабрика җитәкчелеге киләчәктә аны тагын да арттырырга ниятли. Бәйгә көндә без bir смен эшлибез. Ну планнарыбыз бар, 2 сменгә күчеп удвоить выпуск. Әлмәннән берничә атналык кенә фабриканың гөрләп торган кайбер цехлары бушап, тынычланып калса да, аларда да эш тукталмаган. Анда яңа заманча җиһазлар кую, төзекләндерүшләре бара. Үз изоляция шартларында кемдер маска тегә, кемдер ашарга пешерә, кемдер чит телләр өйрәнә. Һәрбер кеше вакытын файдалы итеп үткәрергә тырыша. Италиядә яшәүче милләттәшләребез мондый шартларга ияләшә дә башлаганнар. Чөнки алар инде берничә атна кызыл зонада, карантинда утыралар. Без милләттәшебез Лилия Шайхиева белән элемтәгә кердек. Өйдә утырып төшенкелеккә бирелмәскә, ниләр эшләргә кирәклеген ул яхшы белә. Biz Италияда инде bir айга якын карантинда. Ничек вакыт үткәнен сизми дә калдык. Тәҗрибәбез бар, шуңа сезгә берничә киңәш бирәсем килә. Күп ашарга тырышмагыз, чөнки карантиннан соң җәй җитә. Файдалы эшләр белән шөгыльләнегез. Мәсәлән, Италия телен, инглизчә телен өйрәнегез. Ул гел кирәк булачак. Мин мәсәлән, токмаш басырга өйрәндем, велосипедта йөрергә өйрәндем, һәм тортлар пешерергә өйрәндем. Хәзер кайфыбыз бик яхшы. Карантинның биткәнен көтәбез, чөнки Италиядә җылы, диңгезгә барасы килә. Үз изоляция вакытында теләге булган һәркемне Википедия энциклопедиясына татар телендә мәкалә язарга чакыралар. Татар телен яхшы белгән һәм бәйгедә катнашырга теләгән кешеләрнең эшләрен 19 апрельгә кадәр кабул итәләр. Бу турыда оештыручылар хәбәр итә. Барлыгы 6 җиңүче сайланачак. Мәкаләнең татар телендә язылган булуы шарт. Нәтиҗәләр 26 апрельгә кадәр чыгарылачак. Хәзер дәвам итеп Төркиягә юл тотабыз. Безнең белән элемтәдә анда яшәүче милләттәшләребез. Бу көннәрне алар ничек уздыра икән? Без Стамбул шәһәрен һәр вакыт җылы, кунакчыл булып күрергә ейләнгәнбез. Ләкин соңгы вакыйгалар урамнарны хуш итеп, кешеләрне дә яңа форматта яшәргә өйрәтә. Гадәттәгечә тулы кафелар, тәмле ризыклар һәм шәрык базары. Барысы да ябык. Студентлар семестрны онлайн дәвам итәчәкләр. Төркиядә яшәүче милләттәшләребез бу дөнья күләм мәсьәләләргә дә мөмкин булган кадәр уңайлы җавап табырга тырыша. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүгенге коронавирус шартларында милләттәшләребез үз тормышларын яңа шартларга карата үзгәргә тырышалар. Кемдер күптән планлаштырган эшләрен башкара, кемдер спорт белән шөгыльләнә, китап укый, кем исә үз гадәти эшен, көндәлек эшен интернет буенча дәвам итә. Әйдәгез, алар белән бергә танышып алыйк. Татарстанда үсеп Төркиягә белем алырга килгән милләттәшебез Илһам Галиев бүгенге көндә дә Стамбулда Татарстан компаниясендә эшли. Яңа форматка күчкәннән соң Татарстан сәүдә йортында эшләүче Илһам иртәннән кичкә кадәр элемтәдә җыелышлар интернет аша, янында антисептиклар, башкача була алмый. Әлбәттә, коронавирус тормышымны бигрәк тә үзгәртте. Беренчедән, эш хәзер офиста түгел, өйдә уза. Барлык эшләремне телефон һәм интернет аша ясарга тиеш калам. Урамга да чыкмыйм, дуслар белән күрешмим. Кай вакыт сирәк кенә кибеткә барып та икмәк, сөт кебек ашамлыкларны алып кире кайтам. Көннәрем, төннәрем өйдә уза. Исәнмесез. Минем исемем Касыйм. Сәлам, минем исемем Айрат. Төркиядән кайнар сәламләр. Хәзер инде коронавирус вакытында нәрсә эшләгәнебезне күрсәтәбез. Алга. Kitap oku için yine bir zaman. İyi. Futbolda oynayırız. Hop. Spor bilen de şugulleniriz. Nostalgiya içtemiz. Saf hava alır için biz balkonga çıkabız, яисә кибеткә ашамлыклар алырга чыкканда bir ничә минутлык saf hava алу мөмкинчелегебез бар. Илсур Нафиков, Истанбул шәһәре, Төркия. Төркиядә Галимҗан Ибраһимовка багышланган документаль тапшыру күрсәтелде.
Татар классик әдәбиятының күренекле вәкиле Галимҗан Ибраһимов турындагы тапшыру «Тамырлар изендә» дип аталган циклдан. «Тамырлар изендә» тапшырулар циклы 1 ел элек эфирга чыга башлады. Анда Төркия халыкларының тарихында, әдәбият сәнгать тормышында тирән из калдырган шәхесләр турында сөйләнә. Шул исәптән Ризаетдин Фәхретдин, Фатих Кәрими, Өммегөлсем Камалова кебек татар шәхесләренә багышланган тапшырулар күрсәтелгән булган. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Көнегез уңышлыгына үтсен. Үзегезне саклагыз. Алмаз, Луиза. Рәхмәт. COVID-19 таралу сәбәпле Россиядә үз изоляция 30 апрельгә кадәр озайтылачак. Ял иткән вакытта ТНВ-ны карарга онытмагыз. Хәзер без хәбәрләр чыгарылышына туктарбыз. Яңалыклар белән танышкач кабат манзарада күрешербез. Сезне кабат манзара тапшырында сәламлибез. Идә үткәргән көннәр эшлекле һәм файдалы булсын. Идә утырганда әлбәттә Татарстан Яңа гасыр телеканалын карарга онытмагыз. Кайчан әле 1 ай ялны идә үткәрер идек. Бу вазгыять безне һәр туган көнгә шатланырга өйрәтер. Карантин вакытында бергәлә балалар белән җыештыру ул беренчедән баланы тәртипкә өйрәтә. Икенчедән бик әйбәт итеп тынычландыра икән. Шулай ук кыш буе җыелган бөтен тузаннан котылу мөмкинлеге дә. Төркиягә баргач кына аның саз икәнен миңа әйттеләр. Ул менә бу кыллы уен кораллары, кыллы менә шулай ширтеп уйный торган уен кораллары, алар бөтен саз икән. Дөньяда коронавируска бәйле этикет популярлаша. Һәм аңа моданы дөнья лидерлары үзләре кертә дисәң ялгыш булмас. Татарстанның атка заган артисты җырчы Гөлдания Хайруллинның җырын тыңлаганнан соң үзе белән элемтәгә керергә булдык. Әйе, чыннан да ул безнең белән элемтәдә. Гөлдания апа, исәнмесез? Сүз сезгә. Самоизоляциядә күптән утырам дисәм дә була инде. Ничектер гөрләп барган тормыш әлбәттә кинәт кенә барыбызга да туктап калган күп булды. Ләкин төшенкелеккә бирешмибез дуслар. Лилия белән монда үзебезнең күңелләребезне күтәрергә тырышабыз. Иртән тору белән әлбәттә зарядка, анасын үзебезне матурлап куябыз инде. Анасын китап укый башладым. 3 көндә зур калын китап укып чыктым. Тагын укый башладым. Шуңа күрә эшсез ятмыйбыз. Лилиягә менә видеооператор булып аңа ул уйлап тапкан кызыкларны төшерәбез. Шуңа күрә сез дә төшенкелеккә бирелмәгез. Вакытлыча гына барда узар. Алла бирсә, барыбыз да иң мөһиме сәламәт булыйк, исән-сау очрашырга язсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Исән-сау булыгыз. Күтәрелеп китте бу сүзләрдән соң. Гөлдания ханым бер фикерендә түгел хаклы. Шуннан да бөтен әйбер уза, бөтен әйбер вакытлыча. 1 айлык ял җыештырып кына калмыйча, яңа белем, һөнәрләр үзләштерер өчен кулай вакыт. Айруча урамга чыгарга ярамаган чорда. Күпләр инде блогерлык һөнәрен үзләштерә башлады. Әмма аның өчен дә дәресләр алырга кирәк. Татар блогерлар өчен филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин сабакларын тыңларга без дә киңәш итәбез. Дә кушымчалары, теркәгечләре турында сүз алып барырбыз. Чынлап та безнең сөйләмебездә дә кисәкләре алар төрле вазифаларда катнашалар. Теркәгеч тә булырга мөмкин алар, кушымча да булырга мөмкин, кисәкчә дә булырга мөмкин. Ягъни теге яки бу җөмләдә мөхиттә үтәгән бурычлары буенча. Мәсәлән, дуада теркәгеч ролен үтәгән җөмләләр. Кояш чыкты да көн җылынды. Менә биредә да урынына без һәм теркәгечен куеп сөйләшә алабыз. Шуңа күрә бу очракта да теркәгеч вазифасын башкара. Еш кына бутау күренешләре бар. Бигрәк тә ул язуда. Мәсәлән, дә ул язуда кушылып язылган очракларда бар. Әйтик, урманда, партада, уку йортында дип әйтәбез. Бу очракта ул килеш кушымчасы булып килә. Ягъни кемдә
нәрсәдә, кайда дигән сорауларга җавап була һәм кушылып языла. Әгәр дә теркәгеч яки кисәкчә функциясен башкарган очракта да аерым языла. Менә моңа да алга табан игътибар итәргә кирәк. Sana bitir aldыңмы? Қолыңдағы бармаклар да җитмәде хәтта. Шулай. Үз изоляция белән этикет кагыйдәләре гел кирәк. Пандемия вакытында үзеңне тоту кагыйдәләре белән этикет сәхифәсендә танышырбыз. Үземне тикшереп карыйм әле. Таныш булмаган кешеләргә якынлашмаска, башка кешеләрдә курку хисе уятмас өчен маска киеп йөрергә, эпидемиядан файдаланып, үз кесәң турында кайгыртмаска. Өченчесе, ягъни соңгысы аеруча шашады. Калганнарын видеоязмадан белербез. Дөньяда коронавируска бәйле этикет популярлаша. Һәм аңа моданы дөнья лидерлары үзләре кертә дисәң ялгыш булмас. Мәсәлән, Германияның эчке эшләр министры канцлер белән кул биреп исәнләшүдән баш тарта. Ангела Меркель моны аңлап кабул итә. Бөек Британия королевасы исә традицион бүләк перчатка киеп үткәрә. Елизавета II канцеляриясында бу гамәлгә комментарий бирелми. Әмма ОПЕК генераль секретаре Минэнерго башлыгы Александр Новакка күрешү өчен аягын суза. Бу киңәшләр сезгә дә комачауламас, шулай да чамак хисе турында онытмагыз. Бүген этикеттагы үзгәрешләр турында сөйләшербез. Бинага килеп керүгә кулларыгызны дезинфекцияларга иренмәгез. Сабынлап юу да яхшы. Моны һәр сәгать саен эшләсәгез дә артык булмас. Хезмәттәшләрегез белән кул бирешеп, яисә кочаклашып исәнләшүдән баш тартырга туры киләчәк. Исәнләшүнең бик күп төрләре бар. Үзегезгә ошаганын сайлап алыгыз. Эш урынында өстлүкләрне сөртеп тору киңәш ителә. Бу шулай ук телефонга да кагыла. Ишекләрен тоткаларын перчатка белән тотыгыз, яисә терсәк белән итеп ачыгыз. Хәзер җәмәгать урынында төшкерүгә дә куркарсың. Башкалар ким дигәндә сиңа бик сәер итеп караячак. Үзегезне һәм кешеләрне кыен хәлгә куймыйча төшкерү кагыйдәләрен карап үтик. Метрода, кибеттә, башка җәмәгать урынында төшкергәндә кешеләрдән читкәрәк китегез, авызыгызны кулъяулык белән каплагыз. Сезнең янда кеше төшкерсә, ут капкандай чабырга ярамый. Этикет буенча аңа кулъяулык тәкъдим итәргә була, яисә читкәрәк китергә. Әмма елмаерга онытмагыз. Лимонлы кайнар чәй сезне тынычландырып җибәрер, иммунитетыгызны күтәрер. Җитмәсә 30 градус исседә вирус үлә диләр. Сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Узган атнада без сезне Татарстанның халык артисты Гөлзадә Сафиуллинаның легендар костюмнары белән таныштырган идек. Бу атнада исә аның уен кораллары тупланмасына хузурланырбыз. Әтинең иң беренче кызлар өчен алган әйберсе аяк машинасы булды, тегү машинасы. Малайлар өчен ул гармон. Гармон алар мунчага кирип шунда өйрәнеп, бөтенесе тальянда да, хромкада да, баянда да, бөтенесе дүртсе дә менә шуны уйнайлар иде. Бу инде әбиемнең гармоны. Гел бер кино уйныйдыр, ул шикаки дип атала. Мин аны һәр шикаки дип йөртәм инде. Ул вакытта аның исеме булмаган инде. Менә гел шул бер кино ул нитә иде. Әбиемнең сеңлесе Казанда яшәде. Ул да Рабига апа, ул да гармонда уйнаган. Саз безнең булган төп инструментыбыз. Мин гомер буе шул сазны эзләдем. Кая барсам да, чит илләргә барсам да, саз, кая музыка уен кораллар сатыла торган кибеткә, бөтен илләрдә шул кибеткә бара торган идем. Һәм саз дип сорый идем. Әмма мин аны сазны таптым,
Түркиягә баргач кына. Аның саз икәнен миңа әйттеләр. Ул менә бу кыллы уен кораллары, кыллы менә шулай ширтеп уйный торган уен кораллары, алар бөтен саз икән. Анда мандолина да кикерә. Мандолина менә бу мандолина инем уйныйдыр. Альберт инем менә шушы мандолинада уйнады. Моны Йәмәннән алып кайттым, Йәмәннән. Анда кибеткә барып, сайлап, шундай мощный, зур, матур, искиткеч аның матур тавышы. Бу дөньяны кыргансың, биреп нәфис үзәләсен. Монсы кыргыз думбрасы. Кыргызларның нидән Фрунзега баргач ансын алып кайттым Бишкеккә. Монсы менә bundan 2 ел элек кенә Ираннан алып кайттым. Менә Иранда аның тавышы теге нигә шарык илләренә киткән сайын менә бу кылларның саны арта бара. Сын Хиндистаннан алып кайткан идем. Монсын миңа ныгайларым бүләк итте. Минем юбилеемда ныгайлар бүләк иттеләр. Теге самаучи телендә бу ныгай думбрасы. Монсы Казакстан. Бу балалар, аларның шундый зур думбралар да бар, Казак думбрасы. Төрле аларның. Һәм менә бусы балалар өчен. Монсын инде менә үз кулы белән ясаган. Менә безнең теге Геннадий Макаров сымак. Галим, ул да фольклорчы. Менә шушыны, менә күрәсезме ничек менә ул? Бу Дагыстаннан. Менә Махачкалада ул бүләк итте. Менә концерттансың сәхнә мин җырладым. Теге ныгай җырын җырладым. Карт кичү дигән ныгай җыры. Шуны җырладым да, ул миңа менә сәхнәгә чыгарып шушыны бирде. Бу менә күрәсезме ничекелле? Кош. Яуда ширләр, урда булыр. Дәф инде, дәф минем өчен дәф. Ул бит дәф менә элекеге теге мөнәҗәтләр, бәйтләр, аннан соң суфилар түгәрәккә җыенып, субхат дип атала. Менә шул субхат түгәрәккә җыелып, шунда менә шу дәф белән. Bütün төркиләрнең сазлары бар. Менә шул думбралары. Һәммәс думбра дип әйтсәм инде, әгәр дә аны. Bütün төркиләрнең бар. Безнең татарның думбрасы юк. Булган ул, булган. Менә шуны кайтарыр өчен безнең галимебез, фольклорчы галимебез Геннадий Макаров үзе ясады. Аның тавышы һәммәсенеке үзенең тавышларына, шул милләтнең үзенә хас инструментының ул да ясады. Шушыны уланы күтәреп ничә еллар инде йөри. Уланы балаларга өйрәтә. Күпме балаларны ул шушы думбрада уйнарга өйрәтте. Ансамбльләр күпме төзеде. Әмма ләкин шушыны без теге массовый производствога чыгарып ясый алмадык. Балалы гаиләләр үз изоляция вакытында нәрсә белән шөгыльләнгәнен хәзер интернет аша элемтәгә чыгып белә алырбыз. Безнең белән элемтәдә Рафина Разил Камаловлар. Haydi aytagан булыш Рабига. Опа. Нәрсәсен булым? Какука. Яна хатын чыклый дисәң без. Менә бит балаларга. Урамга чыгасы да юк. Иш. Опа. Әйдә резинкасыз өйрәнергә кирәк инде. Резинка белән башта, әйдә. 1 2 әйдә 3
Tağan ikini. 4 1. Ура! Сüleyman şampiyon. Менә дуслар, нәрсәсе әйбәт, әлегә сәяхәт итәргә ярамый. Әмма дә ләкин бездә дөнья картасы бар. Һәм инде без әйдә кил картаны өйрәнегез әле. Айтуган кая? Әнәйм улым. Шунда барасың киләме? Кая төртеп күрсәтте ул? Аяны. Әйдә бабочка. Ничек әйдә бергә эшлибез, бабочканы. Оп. Мин аркада терәбрәк утырыйммы соң? Менә шулай торыйм улым, именно байтырып утырырга кирәк хәзер. Әйбәтләп аркаңны турайт, аркаңны турайт. Үзе ашап бара, үзе исәп бара. Шуны майлап җибәрәбез дә без моны. Булды. Имбирле чәй. Каян таптың ул имбирне? Запас. Син кулдан аеруча тәмле чәйләр, рәзил. Рәхмәт ясый. Шуннан да шифа булып барсын. Хөрмәтле дуслар, безнең алдыбызда килеп туган вакытлыча кыенлыклар алдында төшенкелеккә бирешмичә көчле булып калыйк. Чөнки безнең алда яңа җырлар, яңа таңнар көтә, тормыш дәвам итә. Шулай, тормышыбыз матур. Бергә булыйк, бердәм булыйк, сәламәт булыйк иң мөһиме. Безнең өйдә балалар кичкенә булу сәбәпле эшнең беткәне дә юк. Шуңа күрә һәрберебез дә үзебезгә шөгыль таба алсак иде. Телеэкраннар аша, интернет аша, радио дулкыннары аша Аллага шөкер очрашып торырга мөмкинлегебез бар. Рәхәтләнеп, елмаеп, көчле булып яшик. Амин. Бик зур рәхмәт. Бай яшик, рәхәт яшик, чөнки без моңа лаеклы халык дип кушыласы гына кала. Ижади гаиләнең көндәлек тормышын күрдек. Инде хәзер сәхнә образына күз салыйк.
Социаль шелтерләрдә қызық фикер барлыққа келдім. Біздің де балаларыбыз, ұнықларыбызға сөйләрлік тарихыбыз бар. Деп язалар интернет-блогерлар, яғни үйде отырған шоқлар да бар иде деп. Бу сынауны үткәріп жіберерге насип болсын. Алдағы күндерде де бірге болайық. 2 сағат дауымында сіздің білен Манзара тапшырының ижат түркімі албарышылар Луиз Закир білен Алмаз Гараев еді. Келесі шаршыларға қадар сау болыңыз, құрметлеріміз. Исен сау болыңыз. Исәнлікте көрішірбіз. Амин.